Кадерле дусларым, исәнмесез? Сезнең белән Мустафина Фәйрүзә Вәсим кызы. Сезнең белән бүген үземнең дачадан сөйләшергә ойладым. Шундый матур көн. Агачлар алма белән асылынып, сабаклары сыгылып утыра. Күңел шатлана. Дөньядагы булган хәбәрләр, куркыныч хәбәрләрне онытып, менә бүген онытырга мөмкин түгел инде, әзрәк ял итәргә уйладым бакчада. Сезгә нәрсә җиткерәсе киләдер, дусларым? Менә күп кеше шундый сорау бирә. Мин үзем дә элек шундый сорау башка гел киләдер инде. Нинди гаделсезлек бу дөньяда? Күпме балалар ачлыктан интегә, күпме балалар ятим кала, күпме кешеләр арак эчеп юкка чыга. Нишләп соң бу гаделсезлек? Аллаһ Тәгалә безне яраткан, нишләп соң ул безне ташлады? Нишләп ул безгә ярдәмгә килмәй, дә? Менә шундый сораулар бәлки сезнең дә башыгызда бардыр. Әйдәгез бергәләп уйлап карыйк әле. Нишләп? Мин җавап бирергә сезнең белән бергәләшеп телим бу сорауга. Вот беләсезме, Аллаһ Тәгалә юлы белән булмасаң, Аллаһ Тәгалә белән аны берләп һәм барлап яшәмәсәң, значит син Аллаһ Тәгаләдән ераклашкансың була. Ераклашканың икән син Аллаһ Тәгаләдән ярдәм көтәргә инде монда туры килмәй. Аллаһ кануннары белән яшисезме, юкмы сез? Менә шул сорауга җавап биреп карагыз әле. Алла юлындамы сез или шайтан юлындамы? Аллаһ юлында булсагыз, сез бүтән тирә юндәге кешеләргә мәхәббәт белән карый торган кеше буласыз. Шайтан юлында булсагыз, сез тирә юндәге кешеләргә шундый усал ният белән карый торган буласыз. Шайтан юлында булган кеше ул завистливый, гордый, шундый үзен генә өскә чыгарып, бүтән кешеләрне кимсетеп, өстән кешеләргә карау, бу шайтан юлындагы кеше. Шайтан юлындагы кеше материал, матди байлык җыя. Күп күләмдә җыя. Кирәгеннән артыкны җыя. Менә бу шайтан юлында булган кеше. Шайтан юлында булган кеше бәлки ул мәчеткә барып хәер дә бирә торгандыр. Ул шайтан юлында мәчеткә барып хәер биреп, Аллаһ Тәгаләдән ярдәм сорап утыру, бу русча әйткәндә абсурд. Шайтан юлында син Аллаһка мөрәҗәгать итәсең. Аллаһ юлында булган кеше бер кашанда кеше рәнҗетмәй, бер кашанда тавыш күтәреп кешегә дәшмәй. Аллаһ юлында булган кеше булганына риза булып яши. Булганына риза булып, рәхмәт укып, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтле булып яши. Шундый завист, кешедән көнләшү, кешегә ачу алу дигән әйберләр Аллаһ юлында булган кешедә булмый. Аннан соң әйтәсем килә, Аллаһ юлында булган кеше, мәчеткә йөргән кеше генә Аллаһ юлында була дигән әйбер дөрес түгел. Аллаһ юлында булу ул кешенең күңелендә, эчендә, күңелендә. Мәчеткә йөрмәгән кеше дә Аллаһ юлында булырга мөмкин. Менә шундый билгеләр, дуслар. Менә 98%, курыкмыйча әйтә алам, шайтан юлында. Менә шуңа күрә Аллаһ Тәгалә күреп тора, белеп тора, нәрсә булганын безнең җиребездә. Ул безне яраткан, җиребезне яраткан, безне яраткан, бүтән хайваннар дөньясын, үсемлекләр дөньясын Аллаһ Тәгалә безгә рәхәтләнеп, бәхетле иттереп яшәргә барысын да биргән. Без нәрсә эшләдек? Без шайтан белән дуслашып, шайтан кануннары белән яшәп, үзебез бөтенесен дә харап иттек. Менә шуңа күрә безгә ашыгыч рәвештә уйларга кирәк. Булай яшәп булмый. Безнең вакытыбызда шайтан шуның хәтле өстенлек алды. Күрәсезме, нинди хәлләр? Яшьләр арасында наркомания, яшьләр арасында алкоголизм, пиво алкоголизмы, тәмәке тарталар. Хатын-кызлар арак эчә, хатын-кызлар тәмәке тарта. Коточкыч хәл. Инде чиккә килеп җиттек. Менә шуңа күрә
безнең белән шул шайтан идара иткәнгә күрә, шундый түбәнчелеккә безне төшерделәр, дуслар. Җитте. Аллаһ юлына басырга вакыт җитте. Шуңа күрә үзебезнең яулап алынган, басып алынган илебез Совет социалистик республикасын торгызырга кирәк. Гаделлекне урнаштырырга кирәк үзебезнең территорияда. Халык советы депутатларын сайларга кирәк. 22 елда сез белеп торасыз, менә бу компания Российская Федерация, государство булмаган управляющий компания читтән торып безнең илебез белән, безнең дәүләтебез СССР белән идара итеп яталар. Моңа бик күп дәлилләр. Моны кабатлап торасым килми. Сез безнең каналда хәбәрләрне өйрәнәсез икән, сез моны белеп торасыз. Менә шуңа күрә ашыгыч рәвештә, хөрмәтле милләттәшләр, татарча аңлаучы кешеләр, нинди милләттән булуга карамастан, сез иң тотынып көрәшкә чыгарга тиешсез. Мин сезне өндәмим, теге митингка кораллар тотып анда сәнәкләр белән көрәшкә чыгарга. Мин сезне өндим. Үзегезнең күңелегездә сез үзегезне кеше буларак тануыгызны һәм безнең илебезнең югалганлыгын аңларга тиеш. Безне оккупация астында калдырганнарын аңларга тиеш. Үзегезнең азатлык өчен көрәшергә чыгарга тиеш. Ничек соң инде бу көрәш? Көрәш ул үзебезгә идара итүне кулга алу. Без оккупантларга башыбызны иеп кол шикелле эшләргә тиеш түгелбез. Менә шуңа күрә сез үзегезнең районнарда, урыннарда, шәһәрләрдә, обласларда, бөтен регионнарда халык советы депутатлары сайларга тиешсез. Бүтәнчә булмый. Идара итүне кулга алу только через советы. Советы ул простой халыктан, гади халыктан идара итә торган кешеләрне сайлап кую. Сезнең ниләрегезне, интересларыгызны нитә торган, сезнең интересларыгызны яклый торган кешеләрне, лаеклы кешеләрне арагыздан сайлап куярга. Менә шул советлар аркылы гына мөмкин, дуслар. Шуңа күрә безнең хәл бүгенге көндә бик мөшкел. Сез моны битараф калып кына котыла торган чара дип уйламагыз. Теге тәвә кошы шикелле башыгызны комга тыгып котылу юк. Бик күп документлар эзләп таптык интернеттан. Что безнең халыкны, Россия, рус халкын, без бит инде тоже руслар ниенә керәбез, славяннар, болгар родыннан без, болгар князь, болгар родыннан. Безнең бит инде менә бу татарлар бөтенебез бер туган. Руслар дагын без бөтенебез бер нидән чыккан. Аллаһ Тәгалә Адәм белән Хаваны яратып, бөтенебез менә шул теге үрчеп, бөтен дөньяда таралган бит инде без. Шуңа күрә без сезгә мөрәҗәгать итәбез, братья и сестры дип. Шуңа күрә без бер туганнар, без бер-беребезне яратырга тиешбез, хөрмәт итәргә тиешбез, авыр вакытта булышырга тиешбез. Менә шуңа күрә, дуслар, безне хәзер коренной народ икәнебезне оныттырырга тырышып, яшьләргә тарихны киридән язып, алдап, национальностьны, территорияны уже документларга үзебезнең свидетельство о рождении, свидетельство о браке куймыйлар, оныттырырга менә шундый планнары корылган бу шайтанның, менә дьявол дип әйтәбез инде, шайтанның планы менә шул. Безнең җиребез белән идара итәргә, безне читкә куып чыгарып, илебезнең байлыкларын, җир астындагы байлыкларын үзләренә үзләштерергә маташалар. Без моңа комачауларга тиеш, дуслар. Безнең, если шундый мөмкинлегебез булмаса, безнең киләчәк буыннарыбыз, балаларыбыз, хәзер туган яшь балалар бөтенесе кол статусында аларга хезмәт итәчәк. Бу уен эш түгел, дуслар, кардәшләр, милләттәшләр, якташлар. Бу уен эш түгел. Башыгызны аска иеп, бер нәрсә аңламаганга сабышып яшәү коточкыч хәлгә китерәчәк. Коточкыч хәлгә китерәчәк. Сез бүген информацияны изучать итмәү, өйрәнмәү, положениедан чыгу дигән сүз түгел. Мәскәүдә 2 көнме или 1 көнме элек уже архивка үктертеләр. Менә чтобы без үзебезнең буыннарыбыз турында информация алмас өчен, хәбәр алмас өчен, потому что Россиядә массово
массово ниләр документлар сорый башладылар. Теге бабайлары әти әниләре, бабайлары, бабалары, бабайлар турында информация җыялар, потому что аңлап торалар, что безне депортировать итәргә җыеналар. Менә читкә чыгарып җибәрергә. Вагоннарга төйләр дә, ниләргә, грузовой самолетларга төяп, теге су басачак, менә якын киләчәктә ученыйлар белеп тора инде кайсы территорияларны су басачак, потому что потепление бара. И менә шунда безне күчереп, менә шушы үзләрен шайтан ниендә яшәүче, менә безнең белән идара итүче кешеләр, шайтан кануннары белән яшәүче кешеләр безнең территорияга күчмәкче булалар. Безнең территория Союза Советских Социалистических Республик су астында калмый. Менә шул билгеләнгән, хәзер алар безне су баса торган урыннарга күчермәкче булалар. Шуңа күрә без күрсәтергә тиеш. Безнең территорияда без үзебез калабыз. Халык советы депутатлары белән идара итүне үзебезнең кулга алабыз. Менә шул юл белән генә котыла алабыз, дуслар. Шуңа күрә иртәгә безнең туры эфир була рус телендә. Татьяна Александровна белән яңадан яңа баштан сезгә хәлнең мөшкиллеген аңлатабыз. Килегез безнең туры эфирга. Иртәгә воскресенье була инде бу. Бүген 20-се, иртәгә 21 була инде, 21 июль. Шуңа күрә сораулар бирегез, без сезнең сорауларга прям туры эфирда җавап бирәбез. Дуслар, җитеп торыр дип уйлыйм инде. Исән сау булып торыгыз. Сезнең белән Фәйрүзә Мустафина булды. Сорауларыгызны видеоның астына языгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.